Ильяс Гомерович берничә тапкыр бик дөрес әйтеп үтте. Без өч оешма, Самарада эшләүче оешмалар бергәләшеп, кулга кул тотынышып эшлибез. Менә былтыр Туган тел җәмгыятенең 25 еллыгына безнең оешма, өлкә татар автономиясе үз теләге белән, үз ихтыяры белән бер кечкенә генә булса да буклет чыгарды. Без инде аны, әгәр тарихны белсәгез, 1938 елны «Краткий курс истории ВКПБ» дигән чыккан нине кебек формада аны инде яздык. Миңа язырга туры килде, чөнки Туган телнең тарихы, анда булган эшләре, анда эшләгән кешеләр, булмаган кешеләр, барысы да минем күзем, минем күз алдымнан үтте, чөнки әле 89 елны яшьләр йортында беренче җыелыш булганчы без инде мәрхүм Минәхмәт Сабиров белән бу татар эшләре буенча йөрдек тә инде, миңа бик ансат булды бу кечкенә генә китапны язып чыгарырга. Мин анда кемнең кулына эләкте, кем аны укыды, сез анарга игътибар иткәнсездер инде. Мин анда иң беренче чиратта кем безнең оешмада туган тел эшләрендә әз генә булса да катнашса, мин аларның исемнәрен язып, аларның шул якты исемнәрен мәңгелеккә тарихка язып калдырырга тырыштым. Менә Фәркать Шакин. Без аның белән әллә ничә тапкыр шулай утырып, телефоннанмы, кара-каршы утырыпмы, исебезгә төшереп, исебезгә төшереп, барысын да искә төшереп, барысын да язырга тырыштык. Ул менә шул, менә хәзер инде мин өлкә автономиянең үзенең эшләре турында аерым сөйләп тормыйм. Анда инде сез бердәмлекне укучылар, бүтән безнең массакүләм чараларын карап торучылар беләсез, без нәрсә эшлибез. Мин хәзер икенче мәктәп турында гына берничә сүз әйтәм. Анда бит инде хәзер менә Ильяс Гомерович дөрес әйтте, безнең хакимиятләр тарафыннан караш бик уңайлыга ошаганда һәм бу эшебез инде ниһаять килеп чыгарга тиеш. Алла теләсә, ә менә шундый яхшы караш ул иң беренче чиратта безнең шундый тыныч кына хакимиятләр белән бергәләшеп, алар белән киңәшеп эшләвебездән тора. Ә икенчедән, иң беренче сәбәп, иң мөһим сәбәп ул безнең бүгенге көндә Александр Матросова урамында эшләп килгән мәктәпнең эшләренең нәтиҗәләре. Ул директорларның да, педагогик коллективларының да, балаларның да, аларның ата-аналарының тырышлыгыннан килә. Бөтен дөнья, бөтен өлкә хакимияте, шәһәр хакимияте күрде һәм аңлады. Миллионлы шәһәрдә милли татар мәктәбе булудан тоташ плюслар гына. Балалар ялт иттереп укыйлар, анда тәртип югары дәрәҗәдә, шул ук вакытта балалар бииләр дә җырлыйлар. Ул яктан бөтен яклары аның әйбәт. Инде менә монда безнең укытучыларыбыз да утыра, менә шул мөмкинлектән файдаланып, сез инде үзегезнең коллегаларга да безнең исемнән рәхмәт әйтегез. Әгәр сез шундый мәктәп ясый алмаган булсагыз, бәлки безнең бүтән эшләребез дә болай уңышлы бармаган булыр иде. Һәм икенче мәктәп турында хәзер без гаризалар җыябыз. Инде бик киң күләмдә шуны җәеп җибәрдек. Инде 500дән артык булып киткән дип хәбәребез бар бүгенге көндә. Менә бу залда утыручылар әле күбесе язып өлгерә алмагандыр. Хәзер безнең җыелышның икенче өлешенә мин ул гаризаларның бланкларын алып төшәрмен. Анда инде өстәл артына утырып, үзегезнең оныкларыгызны укытырга телибез дип, балаларыгызны инде, әгәр үзегезнең булмаса, нинди булса туганнарыгызның балалары бар, безгә мөмкин кадәр күбрәк гаризалар җыярга кирәк. Рәхмәт.